Соңгы елларда динебез өлкәсендә гызыгылар байтак булды. Төрле имеш-мимешләр йөрде, ике мөфти үз вазифаларыннан вакытыннан алдарак китәргә мәҗбүр булды. Шуңа да Татарстан мөфтие вазифаларына нибары 28 яшьлек Камил хәзрәт Сәмигуллинның сайлануына саграк караучыларда булмады түгел. Менә Камил хәзрәтнең мөфти мөнбәрен биләүенә 1 ел вакыт узып та китте. Бу вакыт эчендә ул Татарстан мөселманнарының ышанычын аклый алдымы соң? Гомумән, нинди кеше ул Камил хәзрәт? Бу сорауларны без халкыбызның күренекле шәхесләренә, җәмәгать эшлекләренең кайберәүләренә бирдек. 1 ел гомер күп түгел, әз дә түгел. Бу 1 елда, әлхәмдүлилләh, үзгәрешләр күренә. Иң зур үзгәрешләрдән, яңалыклардан хузур нәшрияты оештырылуы. Яңа китаплар, борынгы мирасыбызны яңарту. Менә шушылар халыкның, бигрәк тә имамларның, хәзрәтләрнең берләшүенә бер эз белән, Алла кушканча, сираты мустаким белән йөрүгә иншалла сәбәп булыр дип өмет итәбез. Гайрәте бар, гыйлме бар, тырышлыгы бар. Ихласына да Аллаһ Раббул Иззат анда мәдәтләр биреп, дин мөбинебезгә, милләтебезгә һәм ватаныбызга хәерле хезмәтләр насыйп әйләсә иде. Уңышлар, куанышлар телим. Татарстан мөселманнарының диния нәзарәтен төзегән, әле узган гасыр ахырында ук беренче мөфтиебез булган Габдулла хәзрәт тә Камил хәзрәтнең эшчәнлегеннән канәгать. Камил хәзрәт Сәмигуллин турында безнең иман арасында гел яхшы фикер генә. Бу гел тәртиптә, диндә, исламда яшәгән кеше. Мәктәпне бетергән, мәдрәсәгә кергән, гыйлем алган, аннан соң мулла булып эшләгән. Менә бу кеше чиста, дөрес күңелле, гамәл ибадәттә тормышын алып барган бер күркәм халыклы, акыл иясе, сабыр кеше. Менә без бүген көндә күрәбез, тәҗрибәсе дә артып бара, дәрәҗәсе дә халык арасында артып бара. Безгә үзгәрешләр кирәк иде, яшьләрнең килүе кирәк иде. Бу кешедә дәрман да бар, дәрт тә бар. Аллаһка шөкер, мин уйлаган буенча бу кеше динебезгә, милләтебезгә, дәүләтебезгә күп файда китерәчәк. Казан шәһәре имам мөхтәсибе Мансур хәзрәт Җәләлетдин сүзләренә караганда, мөфти булу бик авыр, әмма Камил хәзрәт 1 ел эчендә үзенең бу эшкә сәләтле булуын раслаган. Мин Камил хәзрәтне күптән беләм. Ничек Казан мөхтәсибе буларак. Казан ислам куллиятендә дәресләр дә бирде. Шәкертләрдән монда мәдрәсәдә эшләгәндә аны яраттылар. Имамлар да, Казан имамлары, илләргә барганда да, башка өлкәләргә барганда да каршылаулар, мөфтиебезне күреп, гыйлемлеге бар, Коръән хафиз, үзен күрсәтә ала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә анарга шул юлны биргәндер дә. Аллаһ Тәгалә шуны шунда билгеләгәндер дә. Мөфти булу бик җиңел түгел. Ул эш ягыннан гына түгел, Аллаһ Тәгалә каршында бик җаваплы булу. Рәшидә абыстай яшь мөфти хакында хөрмәт белән сөйли. Аңа изге дугаларын юллый. Аллаһ белүче әлбәттә, ләкин мин бу кешене бик яратам. Нәрсәсен яратам? Бу безнең мәчеттә, Мирный мәчетендә имам булып эшләде. Вагазларын сөйләгәндә сөенеп яшидирим. Бер вакыт ишетәм, бу хәзрәтне мөфти итеп куйдылар. Мөфти итеп куйдылар, элекке мөфтиләребез вагаздан, телевизордан берәр сәгать яртыша сәгать вагаз сөйлиләр иде. Җомга көнне мин хәзер моны җомга көнне көтәм, вагаз сөйләр әле бу хәзрәт. Нишләптер аны чыгармадылар. Икенче кеше чыкты. Күрмәдем дип борчылып җидирим. Алла рәхмәте, мөфтием капкадан килеп керә. Абыстай, син улы кеше, шушы исламга өлеш керткән кеше дип әйтеп, сине хөрмәтләп кирдек. Синең дуаңа алырга кирдек диләр. Син Аллага дуа кылмассың инде. Җылап дуа кылдым. Алла Тәгалә тагы да күңелне иман нуры салсын иде дә, исламга нык итеп өлеш кертүче булса иде дип дуа кылам мин аңа һаман.
Илдар хәзрәт Баязитов, мөфтинең урынбасары буларак, Камил хәзрәт белән эшләве җиңел, аны эшнең тәртибен белүче шәхес дип саный. Бір ел içinde уңай үзгәрешләр бик күп булды дип әйтергә була, чөнки күрәсез әзрәк дини нәзарәтнең эшчәнлеге яхшырайды, инде халык да аңа ничектер әйбәтрәк карый башлады. Аннары мин үзем социаль яктан юнәлешне алып барам, миңа да бик җиңел алып барырга, чөнки бу безнең муфтибез теге басым ясый инде, теге социаль эшкә дә әйбәт карый, һәм мин уйлыйм, бу теге юлның башы гына инде бу бер ел. Татарстан һәм Русия мөслимәләр берлеге рәисе Наилә абыстай да Камил хәзрәт белән хезмәттәшлек иткән бу бер елдан канәгать. Ул ихлас, ул Аллаһ Раббыбыздан курка торган мөфти. Һәрбер адымын ул уйлап эшли. Һәм эшләгәч тә, тукта әле, бу минем эшемнән рәнҗеп калучылар булмадымы дип фикерләүче кеше. Менә шул ягы белән ул мине һәр вакытта да гаҗәпләндерә. Чөнки без дә бит инде кергәч аның белән аралашабыз, сөйләшәбез, һәр вакытта да аны өйрәнәбез. Һәм менә һәр вакыт өйрәнгән саен мин гаҗәпләнәм аның тәкъвалыгына. Чөнки Аллаһ Раббыбыз аңа шундый зур иман байлыгын биргән. Ул үзенең һәрбер фикерен дә хәтта Аллаһ Раббыбыз кушканча уйларга да тырыша. Шул ягы белән ул искиткеч кеше. Татарстан мөселманнарының баш казые Җәлил хәзрәткә исә мөфтиебезнең белемле булуы бик ошый. Кешенең арасында урнашып, танышучылык дигән сүз шулай булуга карамастан, мөфти хәзрәт инде бик хайран матур эшләр башкарды. Беренчедән ул бик катлаулы, бик авыр вазгыять вакытта килде. Шунда команданы да туптай алды, матур гына итеп эшне дә башлап җибәрде. Һәм инде безнең мине иң сөендергән инде кайсы гына илгә барсак та, гарәп телендә булмасын, төрек телендә булмасын, рус телендә булмасын, матур иттереп, фәтва биреп, теге үзебезнең карашларны аңлата алырлык зур галим булуы бик мине сөендерә. Хәтта үзенең тәнкыйтьчел фикере белән мәгълүм журналист Искәндәр Сиражи да Камил хәзрәтнең эшчәнлеген югары бәяли. Камил хәзрәт үзен бик белемле, акыллы, тепле имам итеп күрсәтте. Кая гына бармасаң, әле үзе кайтып җиткәнче үк аның турында хәбәрләр килеп җитә. Камил хәзрәт анда Чечняга барып Рамзан Кадыровны шаккатырып кайткан үзенең белемнәре белән, гарәп иленә барып гарәп галимнәрен шаккатырып кайткан. Ягъни ул мөфтилек кылган чорда Татарстанның йөзенә кызыллык килмәячәк, Татарстан мөселманнарының йөзенә кызыллык килмәячәк, һәм без бөтен дөнья алдында, бөтен ислам дөньясы алдында бары тик матур яктан гына күренәчәкбез дигән ышаныч бар. Шуңа күрә мин уйлыйм, Камил хәзрәт бүгенге көндә үз урынында һәм аңа тагын күп еллар республиканың дине белән идарә итәргә насыйп булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, үзегез дә шаһид булдыгыз. Кемнән генә сорасак та, мөфти Камил Сәмигуллинның эшчәнлеген, кешелек сыйфатларын, алып барган сәясәтен югары бәялиләр. Безгә инде аны шушы югары дәрәҗәгә ирешүенең бер еллыгы белән котларга гына кала. Иншаалла, ул озак еллар дәвамында Татарстан диния нәзарәтен җитәкләсен, Татарстан халыклары дуслыгын ныгытуда, динебезне үстерүдә тагын да зуррак уңышларга ирешсен. Аның шулай булачагына ышаныч та бар. Ул инде хәзер үзенең гыйлемлелеген, уңган, камил кеше булуын раслады.